Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Драматург Туфан Миңнуллинны Улытау галәм дип тә атый әдәбият тәнкыйтьчеләре. Бу дөрестә. Чөнки аның иҗатының зурлыгын, бөеклеген күрер өчен дә ерактан карарга кирәк. Һәр буын аның иҗади мирасын укып, үз туфанын ачар. Татарстан дәүләт телевидениесының иҗат төркеме дә шагыйрь жанлы драматург. Давылдай гайрәтле сәясәтче сыйфатларын ачарга тырышып, Туфан Миңнуллин турында фильм әзерләде. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарга әлеге фильмны карарга тәкъдим итәбез. Birinci gün doğun bilen maqtanma. Bu prosesdə senin bir qatnaşında yok. Tufan Mиңнуллин. Benim bir piyesada var. Dünyaya şirki de kirekti. Bir personaj. Şol şirkini, kanunlu şirke kongan şol şirkini ötüresin de özünün kişi bulup tuğanına suyunup koyasın dey. Yani mesela bu turmuşun yaşauının bütün adam balası yaşarga tiyişli ömrünün bütünüsünü yaşap, men bütün işini işlep bitirip bulmuyor bu dünyada. Көп müdür derecede işledim. Kalganı indi kileşek buğunga kala deyip, nersedir kaldırıp gitsen, mene şu yaşauının məğnəsidir ol. Birinci mertebe uçurağaç, men ona sıklanıp qarab turdim. Birinçiden kıyafeti, onun şeşleri qara orman şekilli bidirelənib tura indi. Şunday bir ona romantik ruh berip tura, romantik kıyafet berip tura. Söyləşüyü bütün kişilerden ayrılıp tura. Bir gaybet. Халык күңеленең гел чыңлап торган сизгер бер кылы иде Туфан Миңнуллин. Әдәбиятта, публицистикада, сәясәттә. Сизгер кыл үзелсә дә чыңа калды. Ул дәүләт минбәреннән дә үз сүзен әйтеп бетермәгән килеш туктамады. Микрофон включите депутату Миңнуллин, микрофон. Хәтта сүнгән микрофоннар да телгә килә. Чит төбәктә яшәүче милләттәшләребез мәнфәгатен кайгырткан иң әһәмиятле канун депутат Туфан чыгышларыннан соң кабул ителде. 20 yıllap депутат булып торам. 20 yıldan артыграктыр хәтта. Ләкин бер кайчанда мен регламентны укыганым юк. Бер тәртипне белмим. Нишләргә тиешле депутатлар? Теләсә кай вакытта кычкырам, теләсә кай вакытта чыгып сөйлим. Фәрит Хайрулловичтың ачуы килә. Туфан Миңнуллинның кычкырып сөйләшүенә дә күнектек. Бу гадәтендә без 500 ел пышылдап сөйләштек, җитәр, дип аклады Шаяр Укатыш. Туфан абый үзенең чыгышлары белән гади кешеләрне генә түгел, зур акыл ияләрен дә тетрәндерә ала иде. Ул бит президент белән дә президент дәрәҗәсендә сөйләшә. Мин еш кына Минтимер Шәрип янына, Минтимер Шәймиев янына аның белән бергә барырга туры килде. Ул hiç кенә дә мескенләнеп, үзен түбәнгә куеп сөйләшмәй иде. Ул президент нинди дәрәҗәдә сөйләшә, ул да шундый дәрәҗәдә сөйләшә иде. Аның белән бәхәскә керә иде. Сез дөрес сөйләмисез, сез ялгышасыз дип әйтеп куя иде. Әмма ләкин аңа үпкәрәмиләр иде. Менә шул ихласлык аркасындадыр инде. Туфан абый һәрбер кеше белән дуслашмый иде. Ул кешене үтәли күрә иде. Аның янына төшеләнеп кенә, матур сүзләр сөйләп кенә, Туфан абыйның йөрәгенә үтеп кереп булмайды. Ул синең эшләгән эшләрең, кылган гамәлләреңнән чыгып, синең эшләгән эшләреңне белеп, синең белән дуслаша торган кеше иде. Мин аны бик гади җир кешесе дип атар идем. Ул бит менә бөтен тормышы белән, тормышның рәвеше белән, иҗаты белән ул бик якты авыл кешесе булып калды. Яшьли авылдан чыгып китеп, цериналарда йөреп, Мәскәүдә укып, Казанда яшәп, аңа ул шәһәр йогынтысына бирелмәде, ул авыл кешесе булып калды. Bu Dinamarka'da oturgan gibi. Менә хәзер эштәтеп тә карыйбыз инде.
еш кына авылларда булайдык. Минем туган авылымда да, аның туган авылында да. Без хәтта бер заманны Азнакай районындагы бер авылдан аның туган авылына кадәр 5 тәүлек буена атта сәяхәт кылдык. Атның арбасына утырып, печән чаба-чаба, атна шаташа Азнакай районынан Мәрәт хуҗасына хәтле кайтып җиттек. Бүтін кіші де өзінің туған яғын, туған ауылын ярата, текебек яратқан кіші жоқтыр туған ауылын. Ол мұнда енді жойы шыққанда тіл қайтырға тырышадыр. Әрбір ауылдашының енді қойғысында шатлығында біліп ешеді. Қолынан келгенше ярдәм етуге тырышты. Һәм енді ол әлбетте бізге де тәсір етмейше қалмай енді. Бізде шушы ауылының яңалықларын біліп ешеді енді әр вақыт. 175 күн. Ата-анаң тілін білмеу ғайып мы, ұят мы? Туфан Миңнуллин. Бик юқсанам мен аны. Бүгінгі Дәулет Советі трибунасында да аның тауышы жетмей. Анақы кебек саллы фикірлер жетмей. Құрақ меші, тәуәккәллек білән ішнің, мәселенің асылын айтып салу, ол біздің шул яғы білә бик юқсандыра. Әгәр дә теге яки бу телдә әти әнисе үзен әйтә аласың икән, әгәр дә ул телдә яратам дип әйтә аласың икән, ул тел биек. Бөек тел аша публицист буларак та танылды Туфан Миңнуллин. Кызыл тышлы дәфтәрләрен 300 мең тиражлы Татарстан яшьләре газетасы аша халык көтеп алып, өтеренә кадәр йотылып укыды. Бер шәлкем шигырьләрем казанакларында чыккач, ул шигырь язарга өйрәтәм дип, ярым шаяру, ярым җитди рәвештә мәкалә дә язган иде. Кырмыска ясына таяк тыгып болгатасым килә кырмыска ясын дигән ирекле шигырь иде инде ул. Ул анда язган, теләсә кая таяк тыгып йөрмә дип. Һәм ул шушы сабагы һәр вакыт минем күңелемдә. Әдәби тәнкыйтьтә таныла башлау Азат Әхмәдуллинның Казан утлары журналында басылган драматург уйлана, эзләнә мәкаләсе белән бәйле. Ул вакыт Камал театрында да яңа чор башлана. Мәскәү, Ленинград уку йортларын тәмамлап бер-бер артлы яшь белгечләр кайта. Яңа режиссер Марсель Сәлимҗанов татар театр сәнгатенең алтын фондын тәшкил иткән әсәрләр нәкъ шул чорда туа. Біздің театрымыздың ең көркем режиссер, ең талантлы режиссері Марсель Сәлимҗанов белән бик якын дуслашып киттеләр. Дуслашу нәрсә ул? Менә ул ничек дип әйтеп, пьесаларын укый, Марсель ашый. И бик тиз эшли дә башлыйбыз әйбәт. Һәм менә біз аның теге сабакташлары дип әйтергә кирәк инде, бергә укыган булгач теге курсташлары, без монда барыбыз да аңа кил теге аның пьесаларында уйнап, безне үстерде ул. Туфан менә дөресен генә әйткәндә, менә Камал театрында ул безне менә Шәйпкинчыларны бик нык үстерде. Аның әсәрләрендә уйнап үстек без. Шуның әсәрләрендә уйнап, хәтта менә мин СССР дәүләт премиясын алдым. Туфанның роле безнең театрыбыз өчен бик зур. Тәхтә җәмәгать. Монда җин артист жүләр. Арагыздан ике акыллы кеше бар. Мин һәм Роберт Батулла. Әхтәм Зарипов бар бит. Әхтәм Зарипов. Өч акыллы кеше бар. Берсе мин Батулла, өченчесе Әхтәм Зарипов. Иң акыллы кешегә Батуллага сүзне бирәбез. Давай, камерага сөйлә. Давай. Шепкинчилар арасында мин җумышкачылар дип инде. Ул беренче урында. Bütün onun Taceddinov күпме спектакльләр уйнаган. Ул Шәрәфиләр, ул Әсһәрләр, ул Гөлсемнәр, ул Фирдәүс мәрхүмнәр, име. Алар барысы да эшләре зур. Алар барысы да Татарстанның халык артисты, Россиянең халык артисты Тукайында алган, Җәлилендә алган. Ләкин безнең арада иң куәтлесе аның Туфан Миңнуллин булып калачак, мәңгегә шулай булып калачак. Чөнки аның үлмәс пьесалары кала. Һәм шушы җумышкачылар башкаруында төшерелеп калалар. Мактанма. Яшьлегең белән. Бездән үткән яшьлек ул. Түшләрне түшләргә куеп, без дә ул сөйләштек ул. Тора-бара татар халкының бөек шәхесләренә әвереләчәк ике иҗатчы Камал сәхнәсендә 3 дистә ел ут уйната. Тамашачы аягүрә алкышлаган премьерадан соң Марсель Сәлимҗановның иң зур бәясе батты бу Туфанюга. 1976 елның 26 октябрендә мәңге үлмәс әлдермештән Әлмәндәр туа.
әлі құртқа сен өлсәң, өлерсің. Бек ашықсаң баратыр, еме? Мен әлі өлерге жиыммем. Халық шағиры Хәсән Туфан юбилейында тапқыр тілі драматург Рәхмәт Туфан абый минем исемгә кызыллык китермәдең дип шаярта. Әтисе Габдулла аңа халық шағиры язмышын юрап, Туфан исемен куштырган. Әгәр дә ул шигырь генә язган булса да, аннан менә дигән шагыйрь чыккан булыр иде. Әмма ләкин ул әйтә иде, юк, мин шагыйрь түгел, мин шигырь язучы гына дип әйтә иде. Мин беренче рәттә драматург дип әйтә иде. Аның рыбагыйларын бүгенге көндә хәйдә халык яттан сөйләп бери. Телевизордан да сөйлиләр, конкурсларда, балалар да, уллар да сөйли. Ул шул хәтле 4 еллык рыбагыйга шул хәтле образлы фикер кертә, олы фикер кертә, үткен фикер кертә. Мин аны укыган сайын шаккатам. Төшімдә мин Ташка асырга кайтып килдем. Кыргыйларга шигырьләрем укып йөрдем. Шигыреңне ташка уеп яз диләр. Шагыйрьлекнең ни икәнен шунда белдем. Шигъри җанлы булмасаң, халык күңелен кузгатырлык җыр язылыр иде микән? Туфан Миңнуллин бик күп спектакльләренә җыр сүзләре яза. Шул исәптән 30 елга якын сәхнәдән төшми уйналган Җан кисәккәем спектакленә дә. Җыр турында җыр шигыренә иҗат ителгән соңгы җырын Туфан Миңнуллин ишетми калды. Безгә бер җыр кирәк җырларлык, тын калыбым талап тыңларлык. Булсын ул шундый җыр, моңлы җыр, дәртле җыр, күңелләр кылында шыңларлык. Үзе уйнамаса да башкаларны уйната белгән Туфан абыйның иҗат юлы тулысынча сәхнә белән бәйле. Театр сәхнәсе, сәхнә журналы. Аның сәхнәдә баш мөхәррир булып эшләгән чорларына гына килсәк тә, ул бер төркем кызлар, яшь егетләр белән, яшь кызлар белән эшләде бит инде. Алар Туфан абый белән сәхнәдә эшләгән чорларын төш кебек кенә калды диләр. Чынлап та ул аларга баш мөхәррир түгел, ата кебек. Аларның эшләрендә генә түгел, тормышларын да кайгыртып яшәгән шәхес иде. Туфан абый килеп керер иде. Кызлар, шәй эчәрсезме, шәй эчәбезме? Инде карый, әгәр дә өстәлдә каты-каты икән, китегез инде, шушлай яшисезме? Бар, Рәйсә, магазинга чыгып кер, апкыр берәр тәмле әйбер. Әйберләр апкырып, мотор иттереп, ни өчен эшли иде? Чөнки журналистларга ул бирә иде киңәерергә. Шәй анда сөйләшеп була, мәсьәләләрне шишәргә була. Кара каршы утырып, сорау алганда кебек түгел, менә шушында вазгыять кузгала иде, менә шушында журнал иченә керә торган төрле сәясәт керә иде, уен көлке керәдер, шәхесләр телгә керәдер, ул шәхесләр турында төрле анекдотлар да, матур әйберләр дә керәдер, һәм шушылар инде алар шушы журналның битләренә кереп яталар иде. Ул бер качанда менә булай эшләгез, тегеләй эшләгез дип, ул эшләгәндән соң карый торган иде дә, бу булайрак булган икән ди торган иде. Сәхнәдән тыш ул телевидениегә дә үз сукмагын салган публицист кара каршы тапшыруын ул эшләп күрсәтте, интернатның эшен җайга салды. Ул башлап йөргән эшләрдән сәүдәгәр Аканишников бинасын язучылар берлегенә бирдертү, балалар бакчасында укыган кызларга өр-яңа мәктәп төзү, кыскасы алар бихисап. Бүгінгі көндә гөрләп эшләй шул хәтле мотор биналарда Чаллы һәм Түбән Кама театрлары. Менә бу театрларга яңа бина салуда, ескиләрен яңартуда Туфан агайның өлеше искиткеч зур булды. Ул һәр сессия дигәндә диярәк трибунага мөнбәргә чыгып шушы хакта сөйли иде, президентка мөрәҗәгать итә иде, депутатларга мөрәҗәгать итә һәм ниһаять нәтиҗәсе бик күңелле булды. Бу аның сораулары гамәлгә ашты. Ул хәтта үзенең соңгы чыгышында, аның соңгы чыгышы
2002 елның 26 апрелінде болды Дәүләт Советіндегі соңғы чыгышы. Онда нәқ ол шушы турда сөйләде. Югыйсә, Шаллы дигән шәһәрдә бүген иң кимендә 4-5 театр эшләп торырга тиеш. Андагы ул театрның бинасын күрсәтсәң, мин мәсәлән, ул районның башлыгы буларак та уялыр идем. Гомумән, ул турда сүз башлауга ук мин кызарыр идем. 157-нче көн. Уятыңнан кызарга өйрән. Каралуың ихтимал. Туфан Миңнуллин. Туфан абый уен уйдырып сала, сүзен үтәрлек итеп әйтүчләрдән. Вәсиятләре бер-бер артлы чынга аша. Чаллыда яңа театр бинасы төзелде, Түбән Кама театры төзекләндерелде һәм аның исемен йөртә. Әгәр булай сөйләшәбез. Хисми, әгәр дә исән кайта алсак ауга, бер-беребезне ташлашмакка сүз бирсек ярыймы? Син минем атымны, мин синең атыңны ярыймы? Сағындыра бейік, сағындыра әлбетті. Чөнки шиста көңілі риясыз кіші еді. Әміне шушы ауылда ешіп, үсіп, ауыл кішілердің характерларын білу, алардың сөйлем алымларын, алардың бүтін типажларын аңлауы, аның бүтін пьесаларында, бүтін ижатында ярылып ятадыр. Аларын санап кетсәң, көп енді, мына бір генә мисалны китерәсем килә, Молла деген пьесада участковый милиционер белән колхоз рәисе очрашкач, булай сөйләшәләр. Колхоз рәисе мәчеткә яңа мулла килгән, яшь мулла өйдә кереп исәнләшик, танышык ди. Участковый милиционер әйтә, юк, кермим мин мәчеткә. Мәчеткә керсәң, ботинка салырга кирәк. Ә минем носки тишек ди. Менә кем андый сүз әйтә ала? Туфан абый гына зур талант иясе генә шулай әйтә ала. Чөнки аның ішкі дөньясына якын, аның ішкі тойгыларына якын шушы диалект, шушы сөйләшү, ул менә ничектер аның бүтән характерларын күтәрә, аша белә. Шулай булды шул әсәре Салават Башкорт дәүләт драма театрында «Эзләдем бәгырем сине» драмасы Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрында сәхнәләштерелде. Драма әсәрен сәхнәләштергәндә үзгәрешләр керми калмый. Туфан ага һич каршы килмәгән. Кирәк очракта әйтик, Мулла драмасы әзерләнгәндә төзәтмәләр керткән. Мин Мулла пьесасын сәхнәләштердем Башкорт академия театрында. Һәм эшләгәндә телефон аша эшләнек инде. Кайһы бер урындарды мин икенчерәк күргәйнем, финалда икенчерәк күргәйнем. Бер касан да ул олы булһа ла, режиссер эшенә кысылып, өйрәтеп, үпкә белдереп йөрмәне. Татарстанда Мулла пьесасы мотивлары буенча фильмда төшерелде. Туфан абыйның кеше күңеленә, бәгыренә узарлык фикер әйтә алуы һәм үзенең көчле рухлы кеше икәнлеген тасвирлый. Бу дөньяга яшәргә киләсең икән, Туфан абый кебек, якты эз калдырырга кирәк. 365-нче көн. Ирәтмә, Туфан, сиңа хәтлеләр әйткәннәр инде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыру безнең иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.